Эфирда яңалыклар чыгарылышы исәнмесез, студияда Роза Хабибуллина алга таба койбер темалар турында. Әтиенләр балалар мәйданындагы тауларда тишекләр бар дип зарлана. Әлеге хатаны кем төзәтергә тиеш, Гүзәл Шихапова ачыклады. Әниләрне декрет юлында акча эшләргә өйрәтәләр. 100 000 гранты тарышын гаризаны кая язырган? Иртәгә ураза бәйрәме Чаллы мәчетләрендә ул ничек оештырыла? Бу хакта Рим Әхмәтова белеште. Чаллыдагы заманча балалар мәйданчыклары куркынычлык тудыра башлады. Конструкцияларның кайбер элементларында тишекләр барлыкка килгән. Алар җәрәхәтләрнең сәбәпчесенә әйләнгән. Балалар шуларга эләктереп киемнәрен йырта, аяк-кулларын авырттыра. Бу хакта Чаллы ТВ редакциясенең кайнар элемтә телефонына әти-әниләр хәбәр итте. Балалар комплексларында кем хезмәт күрсәтә, җәрәхәтләрне булдырмас өчен нинди чаралар күрелә, Гүзәл Шихапова ачыклады. 58-12 бер йорты янында балалар мәйданчыгы ракета формасында ясалган. Бу микрорайонда иң популяр комплекс. Айрыша балаларны турба формасындагы тау җәлеп итә, әмма берничә ай инде аннан берсе дә шумаска тырыша. Тауда тишекләр барлыкка килгән. Они поднимаются вверх по этой горке. Кто-то залазит наверх, а кто-то туда, наверх. Раньше там выбили стекла и залезали внутрь, но сейчас там поставили вот эту решетку. Но эту горку много раз закрывали ее, но ее все равно ломают. Это опасно, как вы думаете? Ну да, там иногда, маленький ребенок один раз, по-моему, грохнулся там. Уатык җирләр бар. Мин уйлыйм, бик куркыныч бала өчен, баланың сәламәтлеге өчен травма опасно, конечно, может икенче төрле материал, может икенче төрледән ясарга кирәктер дип уйлыйм мин. Киләчәкне төзибез идарә итүче оешмасында бу проблема еш туа дип аңлаттылар. Вандаллар аркасында балалар комплексындагы элементларны еш алмаштыралар. Бу елы тауны 15 июльгә кадәр ремонтларга тиешләр. Завод-изготовитель нам дал срок, и поэтому мы его ждем. При поступлении они немедленно будут установлены. Вандализм, конечно, присутствует. В ночное время ходят подростки. Это надо иметь такую силу, чтобы образовалась такая дырка. Балалар конструкцияларының ватылу проблемасы башка комплексларда да актуаль. Тишекләр нәкъ менә пластик элементларда барлыкка килә. Яңа шәһәрнең 21 комплексында да шундый ук тау, әмма биредәге тишекне халык контроле порталында язу белән үк төзәткәннәр. Кайбер идарә итүче оешмалар бу элементларны запас белән ала башлаган. Балалар мәйданчыгында төзексезлекләр булса, идарә итүче оешмага мөрәҗәгать итәргә кирәк. Әгәр хатаны тиз арада төзәтү мөмкинлеге булмаса, алар мәйданда ял итүне чикләргә тиеш. Гүзәл Шихапова, Илдар Шайдуллин, яңалыклар. Чаллыда солдат язмышы дип аталган җәмәгать кабул итүе ачыла. Балалар иҗат йортында Бөек Ватан сугышында һәлак булган, хәбәрсез югалган солдатлар язмышы буенча мәгълүматлар туплыйлар. Гражданнар бирегә яу кырларында һәлак булган яки хәбәрсез югалган туганнарын эзләү турында гариза белән мөрәҗәгать итә ала. Җәмәгать кабул итүе 18 июньнән 23-нә кадәр кичке 4-тән 19 сәгатькә кадәр эшли. Белешмәләр өчен телефон 71 24 49. Декрет бала карау өчен генә түгел, эшмәкәрлек белән шөгыльләнү өчен дә уңай вакыт. Яшь әниләрнең күбесе тегү, бәйләү, тортлар пешерү һәм башка эшләр белән шөгыльләнә. Мондый әниләр өчен Икътисад министрлыгы каршында эшмәкәрлеккә ярдәм итү фонды эшмәкәр әни проекты тәкъдим итә. Бәйгедә катнашучылар 100 000 сумлык грант өчен көрәшәчәк. Ләйлә Әшрафуллина социаль челтәрдә әниләр өчен блог алып бара. Яңа проект турында ул интернеттан белгән. Эшмәкәр әни сайтында ул 100 000 сумлык грант отар өчен гариза язган. Ләйлә киләчәктә әниләр мәктәбе ачарга тели. Хыяллар чынга аша башлаган. Яшь әнинең аккаунтына 12 000-нән артык кеше язылган. Блогер белгечләр катнашында онлайн һәм офлайн очрашулар оештыра. Бүген психолог катнашында бала табу процессын җиңеләйтү турында әңгәмә алып бара. Проект файдалы булачак ди Ләйлә. Мен үзем дә 2 бала әнисе. Мин бу әниләрнең проблемаларын беләм, аларга нәрсә кирәк, ниндирәк белемнәр җитеп бетми, аларга гомумән нәрсә кызыксындыра аларны. Шунысы миңа бик кызык. Керем ягыннан да әйбәт булар, ул теге акча китерсә, менә шуны грантны җиңә алсам, һәм безнең яшь чагылдагы әниләргә дә бу бик кирәкле әйбер булыр дип уйларым мин. Мондый яшь әниләр аз түгел, һәркем яраткан эше белән шөгыльләнә. Эшмәкәр әни проекты исә хыялларны чынга ашырыр өчен яхшы мөмкинлек. Республика буенча инде 70-кә якын гариза кабул ителгән. Хатын-кызлар 5 көн дәвамында Казанда иң яхшы бизнес-тренерлардан белем алачак. Шулай ук эшмәкәр хатын-кызларның бизнесын күрә алачак, производствога яки үзләренең помещенияларын ачыгып, алардан сораулар ала алачак. Шулай ук налоговый, хокукый аспектлар буенча укытылачак.
Гаризаларны эшмәкәр әни сайтында 3 июльгә кадәр калдырып була. 9 июльдән 35 иң яхшы проект авторын сайлап алып, Казанда укулар оештыралар. Ә бер проект авторы 100 мең сумлык грантка ия булачак. Гүзәл Шихабова, Илдар Шайдуллин, яңалыклар. Шаулылар 2019-2022 елларда төзекләндереләчәк ял итү урыннарын сайлый ала. Әлеге проект Татарстан Республикасы иҗтимагый киңлекләрен үстерү кысаларында гамәлгә ашырыла. Онлайн сораштыру сервисына Татарстан Республикасы дәүләт хезмәтләре порталында халыктан сорашып белүчеләр бүлегендә кирип була. Гомум республика онлайн сораштыруы 20 июньгә кадәр озайтылды. Хәзерге вакытта иң күп тавышны 14%-ны ГЭС бистәсенең мәдәният һәм ял паркы алып тора. Автозавод проспектының җәяүлеләр зонасы 13,8% белән аннан бераз гына калыша. 3нче баскычны яр буе паркы 17,7% били һәм Гренада паркы 12,8%, аннан бераз гына артта кала. Әлеге бишлекне энтузиастлар бульвары 10,6% тавыш белән төгәлли. Шулдан тәкъдим ителгән гомуми төзекләндерү урыннары 18, моннан тыш башканы сайлау мөмкинлеге дә бар. Анда һәркем төзекләндерү кирәк дип санаган үзе теләгән җәмәгать киңлекләрен күрсәтә ала. Нәтиҗәләр 2018 елның 1 июлендә ясалачак. Иртәгә Ураза бәйрәме ул шәһәрнең барлык мәчетләрендә иртәнге сәгать 7-дә башлана. Бәйрәм вәгазы һәм намаз 1 сәгатьтән артык барачак. Аннары мөселманнар өйләренә таралып бәйрәм итәчәкләр. Ураза гаете мөселман календарындагы иң төп даталарның берсе. Ул Мөхәммәд пәйгамбәр чорыннан ук килә. Бәйрәмгә әзерлек һәм аның программасы турында Римма Әхмәтова. Кеше бик күп килә. Иртәгә ишуку булачак ул. Иртәнге якта. Сәгать 7-гә хәтле. Бу көннәрдә Чаллы мәчетләреннән халык өзелми ураза садакасы китерәләр. Җыелган акчалар тигез итеп фәкыйрьләргә, авыру кешеләргә таратылачак. Сабитовлар гаиләсе фитр садакасын 48-нче комплекстагы мәчеткә тапшырган. Ураза гаетен ел сайын көтеп алабыз, ди Алсу ханым. Без бүген мәчеткә килдек, ураза фитрлары бирдек. Бүтән изге ниятләребезне әйтеп, хәер бирдек. Авылга кайтабыз, туганнарыбыз белән бергә бәйрәм итәбез Алла бирсә. Бәйрәм барлык мәчетләрдә бер вакытта сәгать 7-дә вәгазь белән башлана, аннары гаит намазы укыла. Имам Мөхтәсиб Әлфәс хәзрәт әйтүенчә, шәһәрнең баш мәчетендә 48-нче комплекста 1000 ярымлап кеше җыелачак. Ураза гаете 2 залда уза. Эшкә сыймаганнар исә намазны чиремдә укый. Аллаһ субханәһу сорыйбыз, инде Аллаһ Тәала бу уразларны кабул итсә иде дип, һәм инде үзенең вәгъдәсендә булганча, инде бу җәннәтләрне Райян капкаларына кергә Аллаһ насип итсә иде, илләребезгә, көннәребезгә Аллаһ Тәала бәрәкәт, иминлек, тынычлык бирсә иде. Гаит намазы төгәлләнгәннән соң сәгать 9-да Нур Ихлас мәчете ишек алдында балалар бәйрәме башлана. Программада уеннар, викториналар, төрле ярышлар, шул исәптән Коръән укый бәйгесе дә. Кайбер мәчетләрдә халык өчен пылау һәм башка милли ризыкларыбыз әзерләнә. Римма Әхмәтова, Илдар Шайдуллин, яңалыклар. Күңел радиосы Сабантуйга чакыра. 17 июньдә Тукай районы Сабантуйы Кызыл Байрак авылында узачак. Быел Чаллы ТВ компаниясе кабат зур чараны оештыруда катнаша. 2 сәгать дәвамында Күңел радиосы диджейлары кунакларның кайфын күтәрәчәк. Кызыклы уеннар, бәйгеләр дә узачак. Аларның кайберләрен радионың туры эфирыннан игълан иттеләр инде. Көйәнтә чиләк бәйгесе хакында без инде тыңлаучыларыбызга алдан ук хәбәр иткән идек. Бәйгенең шартлары буенча әби-бабайлардан калган көйәнтә чиләкләрне барлап, аларга инде яңа төсмер биреп, бизәп, менә алар көйәнтә чиләкләр белән Сабантуйга килергә тиеш булалар безнең тыңлаучыларыбыз. Һәм тагын бик күп кызыклы уеннар, җырмың белән үрелеп барачак Күңел радиосының Сабантуй өлеше. Аннары Әлфин Әсхәмова һәм Илгәрәйнең җырлары да күңелләргә хуш килер. Бүгенге менәшләр бу шатнасы кыска булды. Иртәгә Ураза бәйрәме барлык мөселман кардәшләрне Ураза бәйрәме белән котлыйм. Исәнлек, саулык сезгә. Сау булыгыз. Комфортное лечение зубов по доступным ценам. Стоматологии «Улыбка». 54 62 31. По совету дедушки, по совету мамы, ем пломбир советский. Вкусный самый. Пломбир советский. Вкус детства от компании «Славица». Специальное предложение в «Адреналин». Карта до конца года за 5999 рублей. Купи и начни сейчас. Подробности по телефону 780 799. Индустриально-педагогический колледж при Набережно-Челнинском государственном педагогическом университете объявляет прием выпускников 9 классов. Телефон 8 552 46 97 74.